Бүген бездә кызлар! Яңа гасыр каналы тамашачыларны яңа сериаллар белән гел сөендереп тора. Кайда син дип исемләнгән фильмны да кино сөючеләр бик шатланып каршы алдылар, әлбәттә. Исәнмесез, кадерле кунаклар! Мөхтәрәм телевизор караучы тамашачылар! Бүген Башваткыч тапшыруында кунакта Кайда син сериалында катнашкан артистлар, кызлар, йолдызларның үзләре белән якыннан таныштырып узыйм әле үзегезне. Беренче уенчыбыз Айгөл Шакурова. Икенче кунагыбыз Тамчыгөл Камаева. Һәм өченче катнашучыбыз Миләүшә Закиева. Кызлар, йолдызлар, бүген инде сезгә күбесенчә шулайрак мөрәҗәгать итәргә тырышырмын. Тапшыруыбызны башлап җибәргәнче, уенны башлап җибәргәнче, бу уенның кагыйдәләре белән танышып китәргә кирәк булачак. Менә шушы экранга килеп чыга шакмаклар. Шакмакларга 21 сорауның җавабы яшерелгән. Әлбәттә, инде аның соравын мин яңгыратам, җавабы сездән кирәк булачак. Һәрбер дөрес җавап сезгә бер балл алып килә дигән сүз. Шунысын әйтеп китәргә кирәк, башваткыч уенында гадәттә бер авыр сорау кулланыла. Әгәр дә сез бу авыр сорауга җавапны табасыз икән, бу җавап сезгә 2 балл алып килә дигән сүз. Шунысын да искәртеп узыйк әле, башваткыч уены менә шул ягы белән үзенчәлекле. Бүген уенда катнашкан һәрбер уенчы бик тә матур һәм истәлекле бүләк белән кайтып китә дигән сүз. Ә бу бүләкләрне безгә Татарстан Яңа гасыр телерадиокомпаниясе әзерләде. Һәм инде, әлбәттә, уенның иң азагында иң күп балл җыйган уенчыбыз башваткыч уенының җиңүчесе булып таныла. Һәм инде башваткыч уенының җиңүчесенә супер уен тәкъдим ителәчәк. Әгәр дә сез супер уенда катнашырга теләк белдереп, бу уенда катнашып, шушы супер уенның соравына дөрес итеп, төгәл итеп җавап яңгыратасыз икән, Татарстан Яңа гасыр телерадиокомпаниясе тарафыннан әзерләнгән иң зур бүләк, супер бүләк автомобильне дә үзегезгә таба алып кайтып китәчәксез дигән сүз. Кызлар, бүген башваткыч тапшыруында күп сораулар, мәкаль әйтемнәрдән торыр. Алар фольклорчы, галим, язучы, шагыйрь, драматург Нәкый ага Исәнбәт төзегән сүзлекләрдән алынган, шуңа күрә игътибарлы булыгыз. Уеныбызны башлап җибәрәбез һәм инде, әлбәттә, сулдан уңга икенче сан, биш хәрефтән торган сүз булыр ул. Бите чибәр, чибәр түгел, нәрсәсе чибәр, бик чибәр? Айгөл, җавапны яңгыратып карыйк. Күңел. Хәрефләр саны буенча туры килә. Дөрес якка юнәлеш алдыгыз. Урысча әйткәндә, характеры дип әйтәләр. Холкы. Холкы чибәр, бик чибәр диләр. Айгөл, җавап дөрес, балл сезнеке. Молодец. Кайда син? Сериалының авторы Нурания Җамали һәм Халисә Ширмән, шулай бит, алар берлектә эшләгән тандем дип әйтергә кирәк. Нурания ханым инде бу сериалның режиссеры да. Ә сез бу сериалга кайлардан килеп эләктегез, кайлардан эзләп таптылар сезне? Менә әле карап торам да, буегызны да сантиметрлап үлчәп куйган шикелле, шул чаклы туры китереп табылган. Шаярып әйтәсе килә, Нурания апа инде гел әйтә безгә, тешләренә карап алдым кызларымны дип. Алай ук түгел. Елмаюларына. Елмаюларына карап. Безнең буйларыбыз да менә бер. Ләкин менә шәхсән мине, миңа коллегам тәкъдим итте, Ришат Ахмадуллин. Мин Камал театрында эшлим, актриса булып. Менә Нурания апа яңа сериал төшерергә җыена икән, бәлки үзеңнең көчеңне сынап карарсың, диде. Анда кызлар кирәк икән. Менә без инде Ришат белән бер сәхнәнең сүзләрен ятладык. Бу кастингка әзерләнәсезме сез? Әйе, кастингка әзерләнәбез. Мизансценалар куйдык инде үзебезчә. Бардык, Нурания апага күрсәттек. Нурания апа бик театраль уйныйсыз диде дә. Бер, ләкин юк димәде. Әйе. Икенче юлы килергә кушты. Икенче юлы килдем. Ансында инде менә Тамчыгөл белән бергә башка сәхнәне куйдык, күрсәттек һәм шуннан соң инде Нурания апа мине алды сериалга. Син безнеке. Әйе, мин сезнеке, әйе. Ярый, яхшы, Тамчы, аңлавымча инде менә бер тирәдәрәк, бер чамарак туры килгән сезнең шулай ук. Нурания Җамали төшергән фильмнарның беренчесе генә түгел, минем уйнавым. Кайтаваз фильмында төшкән идек, татар телен өйрәтү юнәлешендә. Шулай ук Кияү балакай кинокомедиясендә, тамашачыларның иң яраткан кинокомедияләренең берсе инде ул. Һәм менә күп еллар үткәннән соң Кайда син сериалында төшергә насыйп булды. Без башта менә ул Айгөл белән Беренче кастингларны үттек. Нурания Мөхәммәтхановна өченче кызны бик озак сайлады. Барыгыз да менә без бит инде сюжет буенча дус кызлар. Дус кызлар, сез барыбер бергәрәк, бер-берегезгә охшашрак булырга тиешсез инде дип, өченче кызны бик озак эзләде дә һәм ниһаять инде менә киноны төшерә башладык без, һәм киноны төшерә башлаганнан соң гына менә ул бик озак уйлап, менә Миләүшәне сайлады өченче кызга. Әйе. Димәк, Миләүшә, син соңарып кына килеп кердең. Әйе, иң соңгы булып мин бу командага эләктем. Аңа кадәр мин Нурания апаның Үксезләр фильмында инде уйнаган идем. Ролем бик кечкенә генә булса да, бик авыр булды минем өчен. Һәм менә күпмедер вакыттан соң бардык һәм эшли башладык. Һәм шушы сериалны төшерә башладыгыз. Сериал турында тагын да тәгаенрәк сөйләшербез тапшыру дәверендә. Уеныбыз алга таба дәвам итик әле. Өстән аска беренче сан, 4 хәрефтән торган сүз. Бу сүзнең синонимы кирәк булачак. Бала. Бер сүз белән тагын атап йөртелә. Миләүшә? Ялгышамдыр инде. Әйтеп кара. Юк, ялгышам. Әйтеп кара. Олан. Олан, җавабы дөрес, бал синеке. Әйе. Һәрбер гаиләнең, бигрәк тә хатын-кызның бит инде бала тәрбияләү, бала үстерү ул хыял. Менә сериалда да инде мин карадым, нигезендә мәхәббәт ята. Өч кыз тормышларын үзгәртергә теләп бит инде. Сөйләгез үзегез, ник миннән сөйләтәсез? Нәрсәләр эшлисез анда? Нәрсә турында бу? Бу фильмда көн кадагына куелган менә шундый мәсьәләләр ярылып ята. Өч кыз, яшьләре инде 30-га җиткән, әле кияүдә түгелләр һәм шуңа күрә үзләренең ярларын табырга телиләр. Шулай ук әле бу гына төп сюжет түгел. Бу сюжеттан гыйбарәт әле анда ярылып ята гаилә мәсьәләләре, психологларның, психотерапевтларның гаиләгә карата булган этәргечләре. Әйе, шулай ук менә яшьләр арасында бит үз-үзләренә кул салучылар да бар. Менә минем героиняның егете нәкъ менә көнләшү сәбәпле алар аерылышалар да, һәм ул кызганычка каршы үз-үзенә кул сала. Аннан соң гаиләдәге менә проблемалары, мөнәсәбәтләр. Гаилә проблемасы, ата белән балалар арасындагы проблемалар да күтәрелә. Менә минем героинямның ул бердән-бер бала гаиләдә. Әнием Гөлзәрә, әтием Алмаз. Алар белән бердән-бер бала үстергәннәр һәм уф-пуф китереп дигәндә инде үстергәннәр, иркәләп үстергәннәр, әйе. Һәм инде 30-га җиткән кыз баланы да әле дә башлы күзле итмәгәннәр. Башлы күзле итмәгәннәр, әйе, тормышын контрольдә тотмакчы булалар. Менә шәхсән минем турыда. Әйе, үземнең дә тормышымда менә ул чагыла дип әйтүем. Минем героиням белән параллель уздырдың син, шулай бит? Әйе, әйе, менә минем хәтта исемем дә туры килә бит. Героинямның да исеме Айгөл, үземнеке дә Айгөл исемле булгач, менә тормышта да чагылыш тапты дип әйтмәкче идем. Ярый, яхшы. Әле анда безнең туры килде Ришат. Ришат, әйе, без аны үзгәрттек, Ринатка исемен. Әле тагын Илгиз Мөхетдиновныкы. Илгиз иде. Шул рәвешле исемнәрен үзгәртергә кирәк булды безнең геройларның. Ярый, яхшы, Миләүшә. Әйе, һәм шуны да әйтеп китәсе килә, ул фильмга карагачтан соң якын тирәдәге дусларыгыз да бәлкем сезнең ярдәмгә мохтаҗдыр дигән уй-фикерләр дә баштан узып китә. Чөнки, мәсәлән, минем героиняның күрше кызына ире кул күтәрә. Хәзерге заманда күпләр андый бергә кысылмаска тырышалар, урап узарга тырышалар. Бәлкем ул хатын мохтаҗдыр киресенчә ярдәмгә. Шуңа күрә шундый проблемаларын да күтәрә. Кызлар, барысын да сөйләп бетермәгез. Кемнәр әле бу сериалны карамаганнар? Телеканаллардан бу сериалны тагын да күрсәтәчәкләр. Шуңа күрә, мөхтәрәм тамашачылар, телеканалдан кайда син сериалын күрсәтәләр икән, димәк, сез бу сериалны карарга тиеш. Андагы хәлләрне, андагы проблемаларны, гомумән, сезнең өчен кызык булыр дип саныйбыз. Игътибар белән күзәтеп барыгыз. Барабыз алга таба, өстән аска өченче сан, 5 хәрефтән торган сүз. Бар кызларның яхшысы, чәчен майлап тараган. Бар егетнең яманы, ятып нәрсә санаган. Мәкаль бу, иптәшләр. Караватка ятып, менә өйдә бер нәрсә эшләмичә. Түшәм. Җавабы дөрес бит, Тамшыгөл, бал сезнеке, әлбәттә. Менә бар яктан да килгән ир-атны табу ул проблемалы мәсьәлә инде, шулай бит. Менә сезнең өчен, шәхсән үзегез өчен идеаль ир-ат нинди ул менә? Ул сиңа җитмәс инде, Рафил. Шулай да әйтеп карагыз әле. Миңа калса, һәр кешенеке үз, һәр кешенең үзенеке. Менә мәсәлән, минем әни әти белән очраша башлагач, минем әни Минзәләдән авылга фельдшер булып практикага кайткан. Әни авылның бер ягында, әти бер ягында яшәгән булган инде. Бер үк авылда. Әйе, кичләрен бер-берсе белән очрашканда, бер яктан бер якка чыгу юлы бик пычрак булган. Бигрәк тә яңгырлы көннәрне. Әти әни ягына яңгырлы көннәрне дә чыкканда, ап-ак носкидан чип-чиста бер тамчы, бер пычрак та тап төшермичә чыга торган булган. Әни әйтә, беренче чиратта менә шул сыйфатына. Сыйфатына гашыйк булдым ди инде. Чисталыгына. Менә чисталыгына, пөхтәлегенә. Шуңа миңа калса, һәр кешенеке үзенеке. Синең үзеңнеке менә нинди соң? Минем үземнеке әйтә алмыйм инде. Менә, ләкин мин үзем янымда көчле, акыллы ир-атны күрәсем килә. Яхшы, ярар, ярар. Миләүшә. Минеке, минеке сабыр. Миңа түзә, мине тыңлый, хөрмәт итә, күзләремә генә карап тора. Чөнки кечкенә чагында миңа әни һәрвакыт әйтә иде, кызым, яңгыр яуганда да, кар яуганда да теләк телә. Әни әйткәч, мин нәрсә, мин тыңлыйм инде, мунчадан кайтканда да, кар яуганда да, яңгыр яуганда да, вакытым булган саен теләк телим, эчми тартмый, кулда гына күтәреп йөри торган ир булсын дим. Менә, тели торгачтан соң. Ә минем әни иртән кояш чыкканда теләк телә дип әйтәдер. Әби дә, менә мин иртән телидер инде. Шуңа күрә, кызлар, теләгән теләкләрегез чынга ашсын инде. Булган хыялларны чынга ашырырга насыйп булсын. Яраткан ярларыгыз, яраткан парларыгыз белән исән-сау яшәргә насыйп булсын. Кемнәр әле тапмаган, табырга насыйп булсын. Үзегез әйткәнегезчә, һәркемнең үз идеалы, шулай бит. Үзегезнең идеалыгыз үзегезгә булсын дип кенә әйтәм инде. Барыйк алга, сулдан уңга 5 сан, 5 хәреф. Ашына күрә катыгы, кешесенә күрә. Тамчыгөл? Кашыгы. Кашыгы, әлбәттә. Җавабы дөрес. Балны тапшырабыз сезгә. Була бит шундый вакыйгалар, әти-әниләр борчыла башлый инде, әгәр дә озаккарак китте бу, әзрәк ярдәм итеп җибәрә кирәк микән, туганнар кысыла башлый, туганнар катыша башлый, тегеннән ярдәм итәләр, моннан ярдәм итәләр. Ялгышмасам, сериалда да менә шушындый бер мизгел бар. Әйе, әйе. Менә минем героинямның Сара апасы димче булып килә. Безгә Шамил белән Камил исемле егетләр килә. Шәхсән мин үзем димчеләргә алай начар карыйм дип әйтә алмыйм. Менә шулай ук кемгә ничек насыйп булган бит. Кемгәдер димче аркылы танышырга, кемгәдер социаль челтәрләр аша, кемгәдер менә эшендән бәлки, ә менә кайсыдыр кызларга димчеләр аркылы. Ләкин менә кинода, сериалда инде. Сериалда димчеләр аркылы танышу бик яхшы. Яхшы. Яхшы булып чыкмады, дөресрәге. Шамил белән Камил үзләре булып чыкмадылар. Менә минем әти-әни каршында күрсәткән кешеләр булып чыкмадылар. Ике йөзле булып чыктылар. Бу бит инде элеккеге һөнәр ияләре. Әгәр дә алар бүгенге көндә дә үзләренең һөнәрләрен саклап калганнар икән, димәк, бу актуальдер. Шуңа күрә һәрбер кешенең үзенең шәхси эшедер инде, димчеләргә ышаныргамы? Ул бит инде шәхси йортың кебек, кемгәдер ишегеңне ачасың, кемгәдер ачмыйсың. Шуңа күрә һәр кешенең үзенең фикередер инде димчеләр буенча. Айгөл, нәкъ тә сезнең белән сөйләшәсе килә. Әти-әниегез сезнең фильмда уйнаган. Фәнис абый Җиһаншин һәм Энҗе Шиһапова. Энҗе Шиһапова. Менә аларның йогынтысы да була бит әле. Яратмаган кешегә ничек кияүгә чыгасың ди инде менә. Әйе, минем әти-әнием миңа башта егетне белергә, аның холкын, нинди эштә эшли, менә барысын да белергә кирәк диләр инде. Соңыннан соң гына кияүгә чыгарга, бергә яшәргә түгел башта. Башта никах укытып. Әти-әни хәер-фатихасын алып яши башлаган гаиләләр матур яши. Матур гаиләләр булып яшәргә насыйп булсын барчабызга да дип, шуны гына телисем килә. Табышканбыз, кавышканбыз, матур яшик. Менә шул. Тормышыбыз шулай матур барсын. Өстән аска 4 сан 5 хәрефтән торган сүз синонимы кирәк булачак. Яучы. Миләүшә җавабы? Димче. Димче, әлбәттә, әле генә шул турыда сөйләштек, җавабын белдек, балын тапшырдык. Мин үземдә Кайвакыт димче ролен үтим. Син? Тормышта, әйе. Тормышта хәтта? Әйе. Ничек килеп чыга ул? Миңа кызык, мин дә дус кызларым да, таныш егетләрем дә, алар бик күп, бөтенесе дә акыллы, уңган, чибәрләр. Әрәм булып кына яталар инде. Булды арасында кавышып ташлашканнары да, нишләтәсең? Кавышып, гаилә корып, балалар үстергәннәре дә бар, юк түгел. Менә бит. Матур иттереп кавыштырып биргәнсең икән инде. Теге җырлый-җырлый арасында җырлап та җибәрәсең дип. Миләүшә, синең җырлаганыңны беләбез. Тамашачылар да көтеп тора. Әллә берәрен җырлап бирәсеңме бу тапшыруда? Әйдәгез. Әйдә, рәхим ит мәйданга. Таң җиленә сөйлим серләремне, серләремне җилләр генә белә. Син җилләрдән сора хәлләремне, сәлам юлла җилләр белән генә. Мине танырсыңмы син, иркәм? Таң җиле булып исәм мин иртән. Таң җиле булып исәм мин иртән. Мине танырсыңмы син, иркәм? Таң җиле булып исәм мин иртән. Таң җиле булып исәм мин иртән. Очкан кошның язын канатына хат җибәрсәм барып җитәр микән? Аккан суга салсам сагышымны, сагышларым агып китәр микән? Тәрәз ачырсыңмы син, иркәм? Кош булып очып килсәм мин иртән. Кош булып очып килсәм мин иртән. Тәрәз ачырсыңмы син, иркәм? Кош булып очып килсәм мин иртән. Кош булып очып килсәм мин иртән. Миләүшә Закиевадан шул чаклы ләззәтле бер җыр яңгырады бит әле. Һәм әлбәттә без дә инде бер балны үзенә тапшырабыз. Миләүшәнең матур җырын кабул итеп алдык та, шушы дулкында дәвам итәбез алга таба. Чираттагы сорау: сулдан уңга 6 сан, 5 хәрефтән торган сүз. Ат җигү дирбиясе. Ат җиккәннәрен күргәнегез бармы? Менә шушы ат җигү элементлар инде, Миләүшә. Камыт. Камыт, әлбәттә. Гадәти генә, гади генә җавап дөрес. Бал сезнеке. Камыт дияргә ашыкмыйлар бугай, анда сезнең сезгә гашыйк булып йөргән җегетләр, сез гашыйк булып йөргән җегетләр. Шулай да сөйләшик әле, менә ничегрәк булды төшерү процессы? Бик катлаулы булдымы? Менә сезнең өчен бик кыен булып тоелган урыннары булмадымы? Миңа иң авыр булганы инде ул текст. Чөнки миңа Нурания апа текстны биргәчтән соң, мин укып чыккач, 2 көннән соң төшерүләр, төшерүләр башланды. Һәм гел, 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 гел көндә-көндә диярлек минем белән булган эпизодлар. Мин инде кайтам да сразу төне буе укыйм да укыйм, укыйм да укыйм, ятлыйм да ятлыйм. Шул ягы белән бик авыр булды һәм анда тагын бер шундый сәхнә бар иде. Минем әйткәнемчә күрше кызым бала югалта. Төшерү процессы больницада бара һәм ул миңа сөйли ничек баласын югалтканын. Сценарийны укыганда минем тамакка төер тыгылды. Ә менә төшергән вакытта хыт әллә нәрсә эшләгез инде, әйме? Юк инде, булмый, чыкмый. Артист кеше бит инде ул үз-үзеннән канәгать була алмый берничек тә, шулай бит. Режиссерга ошаган икән, бу сәхнәне чыгарганнар икән, димәк. Ә мин киресенчә, менә Миләүшә ахырданрак башлады бит инде төшә. Ә мин киресенчә иң беренче көннәреннән үк төшә башладым. Ул хәзер дә хәтеремдә 12 июнь иде. Без паркта җыелып, барыбыз да бик күңелле иттереп, башта тәлинкәләрдә имзаларыбызны куйдык. Аннан соң инде менә актерларда ул бит инде шулай кабул ителгән, ул тәлинкәне ватырга кирәк. Нурания Җамали ул тәлинкәне ватты. Без барыбыз да теләкләр теләдек, уңышлы булсын эшебез диеп. Һәм һәрбер көнне диярлек бисмиллаларны әйтеп эшне башладык һәм төшереп бетердек. Без менә көз көне, менә сентябрь башларында иң ахыргы төшү көннәре булды инде. Бик күңелле булды, ни өчен дигәндә, чөнки Казанның иң матур урыннарында төшердек, иң матур локацияларында. Җылы, матур җәй булды һәм ул һәммәбез өчен дә бик матур, күңелдә сакланып калган шундый мизгелләр булыр инде. Кызларның тәҗрибәсе бар. Минем тәҗрибәм юк иде. Ә театр һәм кино алар икесе ике төрле әйбер. Театрда уйнау бер, ә кинода бары сериалда бары башкача уйнарга кирәк, тормышчан булырга кирәк. Һәм инде бу төшерә башлаганда миңа бик дулкынландыргыч булды. Мин каушый идем, кулларым калтырый иде, әле минем аягым калтырый башлый дулкынланган чакта. Бик каушадым. Ләкин рәхмәт коллегаларыма, менә алар мине һәрвакыт ярдәм итеп тордылар. Нурания апа инде беренче чиратта безнең операторлары, тавыш операторлары бик ярдәм иттеләр. Әле тагын менә авыр сәхнәләргә килгәндә, бу авыр түгел инде. Бу киресенчә рәхәт сәхнәләрнең берсе дип әйтер идем. Без менә махсус кино өчен, сериал өчен менә биюче егетне уйнаучы Рафаэль белән без бераз берничә дәрескә йөреп алдык сальса һәм бачата буенча. Бераз теге менә ничек йөрергә кирәк, ничек әйләнергә, менә шундый дәресләр алдык дип әйтәсем килә. Әйе, бер яхшы ягы да, файдалы булды. Әйе, илһамландырды сериалда төшү. Менә мин җәйне сагынам, менә шуның өчен дә сагынам. Менә бер туктамый эшләдек. Нурания апа да, әйдәгез әйдә тизрәк, тизрәк, тизрәк монда куйык та әйдә моны эшлик. Әйдәгез инде әйдә дип кенә менә шулай итеп куып кына тора. Бер тик торырга бирми. Менә менә шулай рәхәт һәм илһамландыргыч һәм менә күңел ничек Һаман да шушы спектакльдә янып торды. Һаман да шушы әсәрдә, шушы сериалда кебек сөйлисең. Айгөл, мин дә менә, эх, берәр роль башкарырга болар янына кереп басып дип шундый дулкынланып торам. Кызлар, эшегез шул чаклы әйбәт килеп чыккан, тамашачы бик яратты. Алга таба да матур сериалларда сезне күрергә насыйп булсын дип телим әле. Амин, рәхмәт. Алга барабыз, сулдан уңга 10 сан, 5 хәрефтән торган сүз. Элек вакытта күзең төшкән кызга күңелеңне белдерү өчен җибәрелә торган көмеш тәңкә. А, юк. Таҗи Гыйззәтнең мондый исемдәге драма әсәре дә бар хәтта. Та-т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 а. Талир тәңкәләре. Тамчы! Талир. Талир тәңкә, әлбәттә. Җавап дөрес, балны тапшырабыз сезгә. Барабыз алга таба. Сулдан уңга 15 сан, 3 хәрефтән торган сүз. Бал тапмаган корт булмас, нәрсә тапмаган егет булмас. Миләүшә. Кыз. Дөреслеккә туры килә шикелле. Ләкин бу мәкальдә нәкъ тә син әйткән кыз варианты түгел. Менә бал корты бал таба, табыш. Байлык бит инде бу. Мал. Мал, әлбәттә. Җавап дөрес, Айгөл. Балны тапшырабыз сезгә. Кызлар, әлбәттә, бай егетләрне ярата инде. Ә менә шәхсән сезнең өчен бу сыйфат мөһимме? Егет кеше бай булырга тиеш дигән сүз. Әйе. Миңа менә бик үк дөрес түгел. Безнең өчен беркем дә бер нәрсә дә тиеш түгел. Әйе. Ләкин егет өйләнергә җыенган икән, гаиләне тәэмин итерлек булырга тиеш. Менә шундый фикердә мин. Яхшы, димәк, менә беренче урындамы сезнең өчен менә бу гамәлләре аның, әйтик, яки бу второстепенный теге икенче урында? Юк инде, менә кеше бай булырга мөмкин, ә күңелеңә хуш килмәсә, ничек яшисең? Күңелеңдә байлык булса, мәхәббәт белән күңеле бай булса, әй, рухи байлыгы. Бер-береңә карата мәхәббәтең көчле бай икән, димәк, син бергәләп шушы авыр юлларны да үтергә мөмкинсең һәм теләгеңә дә ирешә аласың. Әйе, шуңа күрә, шуңа күрә һәркемнең монда инде үз фикере, кем өчендер рухи байлык мөһим, кем өчендер матди яктан бай булуы мөһим, нинди генә булса да, бер-береңә насыйп ярыңны табу кирәк, шулай бит? Бакча ул мәхәббәт бакчасы. Мәхәббәткә бай булган очракта гына матур гаилә корырга була торгандыр. Кызлар, мин сезгә менә шундый гаиләләр булуыгызны телим. Ярыймы? Мәхәббәтле, матур гаиләле булыгыз, яме? Барабыз алга таба. Өстән аска 7 сан, 6 хәреф. Кашсыз йөзек. Миләүшә. Шул? Балдак. Балдак, әлбәттә. Җавабы дөрес. Чөнки синең кулыңда менә ялтырап ятып тора ул балдак. Әйе. Җавабы дөрес, бал синеке. Миләүшә. Әйе. Сез иптәшегез белән холыкларыгыз белән туры киләсез дип саныйсызмы? Мин бик кызып китүчән. Ә ул киресенчә, Ул киресенчә, ул мине һәрвакыт тыеп тора дип әйтимме инде. Бер-берегезне баланста тотасыз. Әйе, әйе. Ә шулай да әйт әле, менә йолдызнамәгә ышанасыңмы? Юк. Бер дә. Сәер, белмим, нигәдер юк. Әгәр дә менә килеп чыкса күз каршына йолдызнамә, менә сезнең өчен шулай булачак, болай булачак, ышанмыйсыз. Яхшы булса, әйе. Начар булса юк. Начар булса юк. Кызлар, ә сез йолдызнамә белән ничегрәк? Мин дә шул ук фикердә. Яхшы булса, әйе, начар булса юк. Нәрсәгә юрыйсың ди татар? Шул була ди. Әйе, татар була ди. Безнең бит инде мөселманнар да бик ышанырга әйтмиләр бит инде йолдызнамәгә. Әйе, ул бит инде шайтаннарның, җеннәрнең йолдызлардан урланган мәгълүматы дип тә аңлаталар бит инде. Ләкин менә бер йолдызда туган кешеләрнең холыклары бергәрәк дигән әйбергә мин ышанам. Барыйк алга, сулдан уңга 11 сан, 5 хәреф. Матур кызда нәрсә күп була? Миләүшә бастымы? Миләүшә басты. Миләүшә? Юк, мин Әйтеп кара. Юк. Матур кызда Сыймый бит. Хәйлә. Хәйлә күп була диләр. Җавабы дөрес, әлбәттә, балны сезгә тапшырабыз. Чын хисләрең була икән, син инде чын күңелеңнән ул кеше белән аралашасыңдыр. Ә хәйләкәрлек ул бераз мәкерлек тә. Шуңа күрә әгәр дә хәйлә бар икән, арада димәк, инде монда чын сөю түгелдер дигән мәгънә. Менә сериалга әйләнеп кайтсак, монда бу мизгелләр күзәтелә бит. Минем героиня да юк. Минем белән бергә уйнаган Ренат героин уйнаган. Ул минем белән 4 ел йөргән. Ләкин никахлашу, өйләнешү турында сүз кузгаткач, ул кире кага. Кире кага дип инде мин әзер түгел ди. Курка. Курка, әйе. Мин әзер түгел ди. Ләкин минем әти инде Алмаз барып, я кызга өйләнәсең, я юкка чык ди дип әйтә дә. Шуннан соң инде Ренат юк була. Менә белмим, чыннан да тормышта шулай була микән? 4 ел йөргән егет юкка чыга ала микән? Менә бер хәлләр була тормышта. Көндә генә. Эй, әллә нәрсә. Әйе. Ә Солтан нишли соң? Солтан, Солтан нишли? Солтан минеке. Син бит әле психолог булырга хыялланып йөрисең, шулай бит? Минем героиня, ул бик кызыксынучан кыз. Аңа бөтен нәрсә дә кызык, аңа яшәү кызык, аңа тормыштагы вакыйгалар кызык, аның бөтен нәрсәне тотып карыйсы килә, эшләп карыйсы килә. Ул фотограф та, бер карасаң, ул журналист та, ул психологка да укый һәм психолог диплом яклаганда практика да кирәк. Практика кирәк булу сәбәпле ул мәҗбүр егетләр белән танышырга, алар белән аралашырга, аның нинди булуына карамастан түзә ул, җиренә җиткерә ул, үз фикерләренең нәтиҗәсен ясый. Лә менә Солтанга килгәндә, Солтан монда инде мәхәббәт уйный. Мәхәббәт аркасында. Психолог буларак ничек тоймый ул Солтанның мәхәббәт уйнаганын, ә? Ул аңа гашыйк. Шул гашыйк булганга күрә алдана. Әйтәләр бит инде менә безнең халыкта да хатын-кызның бер хәйләсе ул ир-атның 40 хәйләсенә тиң дип. Шуңа күрә, әйе. Әйе. Монда берни эшләп тә булмый. Күзләр томалана. Ал күзлекләр киелә. Әйе. Һәм бер нәрсә дә читтән күренми. Әйе. Нишләтәсең, тормышта да андый хәлләр күзәтелеп тора. Тормышта менә мондый хәлләр булмасын дип гыйбрәт өчен эшләнгән сериалларның берсе. Шуңа күрә гыйбрәт булсын. Мөхтәрәм тамашачылар, карагыз бу сериалны, карагыз. Кызлар, менә аралашабыз, сөйләшәбез. Шул арада башваткычның бит яртысын шешеп чыкканбыз. Бераз гына тукталыш ясыйк та, кайсы уенчының әлегә күпме балл җыйганын тиз генә игълан итеп куйыйм әле мин. 2 балл иясе Айгөл Шакурова. 4 балл белән Тамчыгөл Камаева. Һәм әлегә 5 балл иясе Миләүшә Закиева. Уеныбызны алга таба дәвам итик, чираттагы сорауга тукталабыз. Сулдан уңга 16 сан, 3 хәрефтән торган сүз. Егет егет булып йөри, ә кыз күрсә нәрсәдәй эри? Тамчыгөл. Май. Әлбәттә, май сыман эри дә китә инде ул. Җавабы дөрес, балл сезнеке. Май кебек эри дигәннән сериалда да бит егетләр төрле холыклы, шулай бит. Кайсыдыр бик саран, кайсыдыр бик юмарт, кайсыдыр хәтта кафега кереп утыргач та теге сливки. Сливки. Кыйммәт. Кыйммәт. Сөт салып бирсен. Бу минем бергә төшкән Искәндәр ролендә уйнаган Илназ хакында сүз бара инде. Ул бигрәк тә һәрбер тиенне чутлап яшәүче егетләрнең берсе. Бар бит менә андыйлар да тормышта да, чыннан да. Әйе, менә шулай тиеннәрне чутлап яшәвенә карамастан, киләчәккә таләпләре аның бик зурдан. Бу очракта инде кеше үз-үзен карамыйча, беренче чиратта, үз-үзен оештырмыйча, ул башка кешедән күбрәкне таләп итә. Әйе, үзендә шушыларны булдырмыйча, башкадан таләп итү яклы. Нәрсәдер теләсәң, башта үзең булдыр. Соңынан кешедән таләп ит инде. Менә бит, җегетләр, карап торасыз икән башваткыч тапшыруын, моны истә калдырырга кирәк, ярыймы? Кызлардан нәрсәдер таләп итәргә уйласагыз, иң беренче үзегездә булсын яхшы сыйфатлар. Алга барыйк, остан аска 8 сан, 6 хәрефтән торган сүз. Кызның нинди кашы өчен егетнең хәйран башы вәйран булган? Дулкынланып киткән кашны, эй, җырларда бик кулланалар инде. Миләүшә? Кыйгач. Кыйгач, каш, әлбәттә. Дөрес. Тамчы әсәрдә, бу сериалда матурлык темасы кузгатылган. Синең шәхси чәчтарашханамы, салон красоты? Әйе, ул матурлык салоны җитәкчесе булып эшли. Әйе. Ул перфекционист, аның һәрбере дә тәртиптә булырга тиеш. Ул бик җитди, минем героиня. Ләкин кызганычка каршы, яшь булуына да карамастан, инде менә шундый кайгы аның яшь булуына да карамастан ул кайгы кичерә. Егете көнләшү аркасында инде. Һәм менә шушы вакыйгадан аны дус кызлары чыгара, аларга һәрвакыт ярдәм итеп торалар, сүндермиләр аны. Андый вакытта бит инде психолог ярдәме кирәк диләр, шулай бит, име? Бездән шәптер менә бер төрле курку хисе бар теге кешедә. Психологлар дигәч, ой, тегене әйтерләр. Ул бит әле яңа профессия, безгә килеп кенә керә торган профессия. Күп кеше чынлап та курка. Ә менә бу фильмны карагачтан һәр кеше дә үзенең нәтиҗәләрен чыгарыр дип өметләнәм инде мин. Менә безнең Миләүшә инде, ул Дилә ролен уйный, булачак психолог, һәм шуңа күрә ул үзенең кызларына ярдәм итә. Әле алай гына да түгел, ул үз-үзенә дә ярдәм итәсе килә аның, шуңа күрә шул халәткә керә, шул образда йөри, һәм менә шундый аның юлы. Үзебезне аңлап, үзебезнең тәнебезне, акылыбызны аңлап, үзебезгә нәрсә кирәген тоеп, үзебезне ишетеп, матур итеп шушы дөньяда яшәүләргә ни җитә? Сулдан уңга 21 сан, 7 хәрефтән торган сүз булачак ул. Кияүгә китәсе кызның дус кызлары һәм якын туганнарының кызлары. Алар кәләшнең кием салымын, чаршавын, тәрәзә пәрдәләрен, мендәрләрен, түшәк ястыгын әзерләп куялар. Игътибар итегез, мин бу сүзнең бер өлешен хәтта әйттем дә инде. Кушымча гына ялгыйсы калды минем әйткән бу сүзгә. Ястыкчы. Төймәгә басырга да кирәк, тамчы. Һәм җавап? Ястыкчы. Ястыкчы кызлар дип йөрткән аларның җавабы дөрес, 2 балл үзенә. Дөрес. Менә мин Нурания Җамалиның Кайтаваз фильмында төштем бит инде. Анда төп юнәлеш телерадио, безнең Яңа гасыр телерадио компаниясе татар телен өйрәнү теләге белән шушы фильмны төшергән иде. Мин анда Ләйсән ролен уйнадым. Илнар дигән малайны укыттым татар теленә. Һәм менә язмыш бит инде ул, бер кайчан да белмисең нәрсә килеп чыгачагын. Һәм шуннан соң берничә еллар үткәчтен миннән ул бит инде менә безнең чорның шарты дип әйтим инде, менә балаларны татарчага өйрәтү. Хәзер бит татар телен өйрәтү ул безнең әти-әниләрнең төп максаты. Шуңа күрә кайбер әти-әниләр балаларын миңа алып килә башладылар. Әйдәгез әле, Тамчыгөл, өйрәтегез әле безнең балаларны җырларга дип, татарча белсеннәр әле дип. Башта әлбәттә бик кыен булды, чөнки бер сүз белмәгән балага татарча җыр өйрәтү, һәрбер иҗеген, һәрбер хәрефен, иң мөһиме аның нәтиҗәсен күрү. Аларның анарсын җырлаулары, ул бит инде үзеңнең күңелеңә ләззәт. Һәм шуннан соң мине чакырдылар Адымнар мәктәбенә. Ә Адымнар мәктәбе ул инде полилингваль комплекс, аның үзенең мөхите, анда зур җәмгыять дип тә әйтергә мөмкин. Балалар татарча җырлыйлар, татарча сөйләшәләр. Һәм минем үземнең дә менә бу татар халкының үрнәкләре белән аларны таныштыру, аларга татар халык җырларын өйрәтү үземә дә зур ләззәт. Һәм менә барыбер ниндидер бәйләнеш бар бит инде. Тиккә генә мин Кайтаваз фильмында төшмәгәнмендер бит инде. Әле ул гына да түгел. Мин Нурания Җамалиның Яланаяклы кызында Мәрфуга ролен уйнаган идем. Һәм минем песиемнең исеме дә Мәрфуга. Чөнки без аңа бик озак эзләдек ул исемне. Мин менә нәкъ Мәрфуга җырын җырлагач, ул карый башлады. Бик озак ияләнде ул исемнәргә. Һәм ярар инде, мин әйтәм, сиңа шушы исем ошагач, булсын инде. Әле ул гына да түгел, менә бу Кайда син сериалында ул да уйнады. Менә бит. Хәтта аның да роле бар. Әйе, аның да роле булды. Мәрфуга роле. Әйе, менә Шул чакта бәйләп-бәйләп сөйләдегез, менә татарча җырларга өйрәтәм дидегез балаларны. Әйе, менә адымнарга килеп керү белән минем күңелемдә шундый көй туды. Балаларның үсеш чорлары, башлангыч сыйныфлары, аннан соң үсмер вакытлары, шулай ук аларның яшьлеккә адымнары, зур класслар. Һәм сүзләрен минем әнием язды, көен үзем чыгардым. Хәзерге вакытта ул безнең мәктәбебезнең җыры, кыңгырау булып та яңгырый. Барлык балалар җырлыйлар, сөенеп, һәр мәктәпкә дә туры килә торган җыр. Ә бу җырны без бүген башваткыч тапшыруыннан ишетәчәкбез. Шуңа күрә Тамчы чакырып калабыз сезне мәйданыбызга, рәхим итегез. Адымлап, адымлап сукмаклар салына, барасы алдагы юлыңа. Бер адым, ике, өч, дүрт адым башланыгыч, бу сихри балачак эзләре күңелдә калачак. Кечкенә адымнар киләчәк үрләргә канатлар салачак. Бер адым, бер баскыч, һәр адым ул ачкыч, үз телең, үз җырың яңрасын. Адымнар нык булсын, адымнар тынмасын, һәр бала бәхеткә атласын. Адымнар нык булсын, адымнар тынмасын, һәр бала бәхеткә атласын. Адымнар, адымнар йөгерә ашыга, куелган максатың алдына. Биш адым, алтынчы, җиденче адымнар, хушлашып балачак кул суза уемсыз үсмер чак. Зурайган адымнар хыялы иңнәргә канатлар куячак. Бер адым, бер баскыч, һәр адым ул ачкыч, үз телең, үз җырың яңрасын. Адымнар нык булсын, адымнар тынмасын, һәр бала бәхеткә атласын. Адымнар нык булсын, адымнар тынмасын, һәр бала бәхеткә атласын. Тамчыгөл Камаевадан кабул итеп алдык шушы матур җырны һәм әлбәттә Тамчыгөлнең үзенә бер баллны тапшырып узабыз. Чираттагы сорау сулдан уңга 18 сан, 5 хәрефтән торган сүз. Шулай ук мәкаль: егет ата көекне, кызлар сөя егетне. Кызлар сөя шул егетне, бирсә көмеш нәрсәне, Миләүшә? Йөзекне. Ие, бирсә көмеш йөзекне. Җавабы дөрес, бал сезнеке. Балга таба дәвам итик. Чираттагы сорау өстән аска 13 сан, 4 хәрефтән торган сүз. Киенү ясануга, бизәнү чибәрләнүгә бик нык игътибар бирүче кешене кем дип әйтәләр бер сүз белән генә? Хәтта менә шушындый туңмас, ә калтырар диләр. Бер сүз белән әйтелә, менә нинди кеше дип әйтәләр андый кешене? Киенү ясануга, бизәнү чибәрләнүгә шул чаклы нык игътибар бирүче. Ай-яй, шундый да инде үзең дип. Кияз дип әйтәсе килә. Әйе, шулай дип әйтәсең килсә, төймәгә бас та әйт әле. Кияз. Кияз, әлбәттә. Җавабы дөрес бит аның, балы сезнеке. Сезнең якта бер дә андый сүзләрне әйтмиләрме әллә? Үзегезнең Актанышта кайсы бар. яктан икәнне дә әйтмәдегез. Без барыбыз да Татарстан Республикабызның көнчыгыш районнарыннан, мин Минзәлә районыннан, Минзәлә. тумышым белән. Алар безнең Актаныш. Актанышлар. Бер дә Әйе. Аккош иленнән без. Менә бит, менә бит. Ә менә безнең якта бар. Казан арты төбәгендә көязләнеп тә йөри инде. Яхшы аңлашылды. Менә белмәсәгез белеп калыгыз. Безнең якларда кулланалар. Димәк, бу кулланылыштагы сүз, кызлар. Барыйк алга таба, өстән аска 14 сан, 4 хәрефтән торган сүз. Аның уе үбешү дә кавышу. Ә кызның уе кияүгә чыгу да барышу. Кем? Кем? Айгөл. Кәләш, ой, нишләптер, юк, юк, юк. Так, хәзер. Җавап юк әлегә. Егет. Миләүшә, нишләп шул чаклы куркып кына җавап бирәсез? Җавабыгыз дөрес бит. Егетнең уе үбешү дә кабышу, ә кызның уе кияүгә чыгу да барышу. Егетләр бик өйләнергә ашыкмыйлар, шулай бит? Сезнең сценарий буенча. Әйе. Күп очрашып йөргән. Арасында өйләнгәннәре дә бар. Әйе. Хатын белән генә канәгать булмыйча, эзләнеп, яңадан-яңа кызлар эзләп, свиданиеларга барып, алдап йөрүчеләр дә бар арасында, төрлесе бар. Менә кем ул? Нинди образ ул? Ирек абый Кашапов уйнады ул образны. Ул берничә исемдә йөри. Марат та ул, Рәсим дә ул, һәм тагын әллә кемнәр ул. Әйе, менә хыянәт бит инде, шулай бит? Әйе. Хыянәтне кичереп буламы? Юк түгел. Кнопка басып. Тырмага. Әйтер сүзең бар ахрысы. Тырмага ике тапкыр басмыйлар. Тырмага ике тапкыр басмыйлар. Димәк, хыянәт кичерергә тиеш түгел. Юк, юк. Башыннан кичерергә язмасын. Әйе. Төрле яшьтәге хатын-кыз төрлечә җавап бирер. Әйе. Яшьләр юк диер, урта яшьтәгеләр уйланыр, ә олы яшьтәгеләр бәлки кичерер. Бәлки кичерер, шулай бит. Чыннан да бу фикерегез белән килешергә мөмкин, бәлки сез хаклыдыр да. Барыйк алга таба, чираттагы сорау сулдан уңга 19 сан, 5 хәрефтән торган сүз. Хан ярлыгыннан кем ярлыгы көчле? Миләүшә? Хатын. Нәкъ шулай, үземдән чыгып әйтәм. Җавабы дөрес, бал синеке. Гаиләдә кем баш булырга тиеш дип уйлыйсыз сез, кызлар, ә? Ир баш, хатын муен. Алар бер-берсеннән башка берничек тә яши алмыйлар. Баш ул муенга береккән инде. Муен кайсы якка борыла? Бер-береңне ишетеп яшәргә кирәк. Тыңлап. Гаиләне һәркем үзенчә аңлый шул инде. Шуңа күрә ир башы булсын, хатын муены булсын, нәкъ мәкальдәгечә. Барабыз алга таба, сулдан уңга 12 сан, 5 хәреф. Безнең дә атабыз кияү, анабыз кем булган? Айгөл? Килен. Килен. Җавабы дөрес, кабул итәбез, бал сезнеке. Менә сез үзегез нинди килен булырсыз икән? Миләүшә, син шәхсән үзең нинди килен? Син бит инде кияүдә. Мин кияүдә. Мин үземне бик яхшы килен дип әйтер идем. Каян алып шулай дип әйтәсең син аны? Бу очракта инде әти, әнидән дә торадыр инде. Алар сүз әйтмиләр миңа. Мәсәлән, әнкәй, бүген нәрсә пешерим, әнкәй, ничек булышыйм дигән саен, кызым, ничек телисең шулай эшлә? Ятасың килсә ят. Пешерәсең килсә пешер, ансы синнән тора. Айгөл, сез әле кияүдә түгел? Мин әле кияүдә түгел. Мин бу сорауны әнигә берсендә биргән идем. Нинди килен булыр идем микән дип сорадым. Әни әйтә, тыйнак ди. Бик тәмле пешерәсең, диде. Яхшы сыйфатларны әйтәләр инде әниләр. Әй, шулай инде. Әле килен кеше матур итеп җырлый да белсә. Әйе. Әйме? Менә синең шикелле. Мин дә җырлый беләм. Шулай бит? Әйе, мин җырлыйм. Менә Рөстәм Яхинга багышланган концертта җырлыйм. Менә күптән түгел генә аның премьерасы булды, килә аласыз. Шулай ук Килә ява Зөлфәт Хәкимнең Килә ява, килә ява комедиясендә Зәйнәп, минем героиням, шулай ук җырлый. Менә хәзер мин сезгә шул җырны җырлап күрсәтәм. Егетләр, күз атып утырыгыз. Әйдә, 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 рәхим ит. Рәсемеңдә син һаман да матур, кояш кебек җылы көләсең. Гомер уртасына кадәр көтеп, яшәгәнемне бик беләсең. Син һаман да әле күңелемдә, көнне төне ярсып дәшәрмен. Гомеремнең калган өлешендә сине саргып көтеп яшәрмен. Син һаман да әле күңелемдә, көнне төне ярсып дәшәрмен. Гомеремнең калган өлешендә сине саргып көтеп яшәрмен. Бүген дә якын, гүя хәсрәт өйгә кермәгән. Әйтерсең лә синең белән минем сөю әле һаман үлмәгән. Син һаман да әле күңелемдә, көне-төне ярсып дәшәрмен. Гомеремнең калган өлешендә сине зарыгып көтеп яшәрмен. Син һаман да әле күңелемдә, көне-төне ярсып дәшәрмен. Гомеремнең калган өлешендә сине зарыгып көтеп яшәрмен. Айгөл Шакурова. 1 балл. Шундый хиссез җыр өчен сезнеке 1 балл. Айгөлнең матур җырларыннан соң, әлбәттә, башваткыч уенын алга таба дәвам итәбез. Чираттагы сорау. Сулдан уңга 17 сан, 3 хәреф. Белемле кем? Бирнәле кыз. Белемле кыз, бирнәле кыз бит. Шулай диясең килә икән, төймәгә басып әйтеп кара син. Кыз. Әйе, белемле кыз, бирнәле кыз дип әйтәләр. Башваткычта гадәттә соравында ук җавабы яңгырап куярга мөмкин. Шуңа күрә башваткычта бит ул кызлар. Дөрес, Айгөл? Кызлар, чыннан да белемле кыз дигәннән, менә сез барыгыз да белемле кызлар бит. Берегез Шәрык клубын җитәкли, берегез Адымнар мәктәбендә, берегез Галиәсгар Камал театрында. Белемсезләрне бит шушындый дәрәҗәле эшләргә куймыйлар. Шуңа күрә белемле кызлар, бирнәле кыз, бирнә. Бирнәле. Барабыз алга, өстән аска, 9 сан 6 хәрефтән торган сүз. Кәләшнең барлык яшь кыз туганнары кияү өчен кем була? Балдыз. Балдыз була, әлбәттә, тамчы җавабы дөрес. Бүгенге уенның ахыргы соравы өстән аска 20 сан, 5 хәреф. Роберт Миңнуллин сүзләренә язылган җыр юллары, анда бер сүз җитми. На юрганына төренеп килен төшә бүген авылга, Миләүшә. Нинди юрганнарга төренеп? 1, 2, 3, җавап. Син төрткән саен. Мамык юрганнарга төренеп. Миләүшә, бал сезнеке. Менә шушы югары ноктада, мөхтәрәм тамашачылар, хөрмәтле уенчылар, башваткычны чишеп бетердек сезнең белән. Кайсы уенчы күпме балл җыйды икән, игълан итеп китик әле. 6 балл иясе Айгөл Шакурова. 9 балл иясе Тамчыгөл Камаева. Һәм 10 балл иясе уеныбызның җиңүчесе Миләүшә Закиева. Чакырам сезне бүләк киштәсе янына, Айгөл, рәхим итегез. Шарыбыз менеп китте, һәм инде ул килеп төшә безнең 7 санга. Ә безнең 7 сан астында бик тә кирәкле җиһаз, кызлар өчен бигрәк тә инде менә шушы үтүкне синең кулларга тапшырабыз, әме, Айгөл? Әлбәттә инде бу җиһаз белән кулланганда башваткыч тапшыруында Татарстан Яңа гасыр телерадиокомпаниясендә искә алырсың инде, җәме. Һичшиксез. Бүләк сезнеке, кабул итеп алыгыз. Барлык сәламнәремне коллегаларыма, театрдагы, кинода бергә төшкән һәм дә инде туганнарыма җиткерәм. Менә шул. Молодец. Әйдәгез әле, Тамчыгөл, менә шушы яшел шар ярдәмендә без сезнең бүләкне эзләп карыйк. Рәхим итегез. Башла. Ва, ва, шарыбыз менеп китте. Һәм инде ул шулай ук килеп төшә 7 санга. Тапшыруның башында ук инде кызлар, сез шул чаклы бер-берегезгә ошатып сайланып алынгансыз дип әйткән идем. Бүләкләрдә бүген шул чаклы тамаша менә. Икесенең дә 7 сан. Һәм икегезгә дә менә шушындый бик кирәкле җиһаз, Тамчыгөл, үтүкне сезнең кулларга Бик зур тапшырабыз. рәхмәт. Кабул итеп алыгыз әле алкышлар астында. Сәламнәремне Кайда син сериалының сценарий авторларына, Халисә Ширмәнгә, Нурания Җамалига җибәрәм. Шулай ук продюсер Рәүлә Шайдуллинага һәм безнең коллективның барлык артистларына. Миләүшә, уеныбызның җиңүчесе буларак, әлбәттә инде менә шушы үз пешергеч синең кулларга тапшырылачак. Кабул итеп ал әле, яме? Рәхмәт, Рафил. О, менә шулай. Уенның кагыйдәләре буенча сиңа тәкъдим ителә хәзер супер уен. Бу уеннан баш тартам. Нигә? Ирем әйтте, мультиварка белән кайт. Күрәсең, пешерүем ошап бетми. Мультиваркадан ашап карыйсы килгән. Әйе, шулайдыр инде. Ә машинаны мин сиңа үзем алып бирәм, диде. Шуңа күрә. Ну, мондый ирләр булганда, әлбәттә, ярый, була, була, була. Димәк, уеннан баш Баш тартам. Әйе. Ихтыярың, әлбәттә. Ә без котлыйбыз. Шушы зур җиңүең белән. Рәхмәт. Хәзерге вакытта телевизордан караучы якын кешеләремә бик зур сәламемне җиткерәм. Мин сезне яратам, хөрмәт итәм. Нурания апа, рәхмәт сезгә, бик зур итеп. Мөхтәрәм тамашачылар, бүген Башваткыч тапшыруында Яңа гасыр каналы тарафыннан төшерелгән Кайда син сериалы артистлары кунакта булдылар. Татарча яңа сериаллар күп итеп төшерелеп торсын, ә инде сезгә яңа образлар, яңа рольләр насыйп булсын һәм Башваткыч тапшыруының киләсе чыгарылышларында да очрашырга насыйп булсын сезнең белән дип, әлбәттә, саубуллашабыз!